Саба Дулкыннары телевидениесында одна информацион программасы урын алды. Бәйрәм кишенә булган чыгарылышыбызны башлыйбыз. Бүген урын алачак мөһим хәбәрләр хакында кыскача. Мөселман халкы изге җомга көнендә елның иң зур бәйрәме Ураза гаетен каршы алды. Рамазан айын озату моңсу булса да күңелдә бәйрәм шатлыгы. Иртәнге тынлыкта кышлар сайравы һәм ерактагы трактор гөрелдесе ишетелә. Авыл җирендә иң матур һәм күңелле чор язгы чәчү башланды. Ярты ел буе зарыгып көткән күрешү, мобилизацияләнгән хәрбиләр ялга кайтты. Авылның төзеклеге, матурлыгы аның җитәкчелегеннән тора. 21 апрель җирле үзидарә көне. Иң элек рәсми хәбәр. Кичә 20 апрель көнне район советының чираттагы сессиясе булып үтте. 20 апрель көнне Саба муниципаль район советының чираттагы утырышы булып узды. Утырыш карауына 7 көн тәртибе кертелгән иде. Районның 2022 елгы бюджеты үтәлеше, 2023, 2024 һәм 2025 елларның план чорына район бюджетына үзгәрешләр. Районның Берәмлекләре милкендә булган муниципаль миллекне хосусилаштыру фараз планын раслау, участок сайлау комиссиялары составына билгеләү һәм резервка кертү өчен кандидатларны тәкъдим итү. Районның балык булмаганнар эшләре һәм аларның хукукларын яклау. Авыл җирлекләренең шәһәр төзелеше проектларының җирлек нормативларына үзгәрешләр кертү. Район составындагы 19 җирлек буенча нормативларга үзгәрешләр кертү турында карарлар кабул ителде. Һәм алар депутатлар тарафыннан бер тавыштан расланды. Район советы утырышын Саба муниципаль районы советы рәисе Миннеханов Рәис Нургали улы алып барды. Бүген мөселман халкы өчен иң зур бәйрәмнәрнең берсе Ураза гаете көне. Ай дәвамында мөселман кардәшләребез бер-берсенә шәфкатьле булып, күбрәк игелекле эш-гамәлләр кылырга омтылды. Рамазан айы безгә ризыкның, суның кадерен белергә, гайбәтләрдән, начар гамәлләрдән, нәфестән тыелырга, сабырлык, михрбанлылык, шәфкатьлелек сыйфатларын тәрбияләргә ярдәм итте. Мәчетләрдә, иләрдә ифтар ашлары узды. Иң кадерле айларның берсе Рамазан тамамланды. Бүген иратлар таң яктысы белән мәчетләргә гает намазына агылды. Мөселманнар арасында тәртип шундый. Ирләр кичтән гает мунчаларын керә, иртән иң матур күлмәкләрен киеп, Аллаһы әкбәр дип, урамнарны яңгыратып мәчеткә бара. Байлар Сабасы үзәгендәге Җәмигъ мәчете бүген халык белән шыгырым тулы иде. Мөбарәк бәйрәмгә килүчеләр өчен гает иртәнге намаз белән башлана. Аннары Коръән укыла. Тапшырылган гает фитр садакаларына Коръән укып, дуга кылынгач, вагаз сөйләнеп, гает намазы укыла. Бу вакытта Аллаһның фәрештәләре җирдән күккә кадәр тезелеп, безнең гөнаһларыбызның кичерелүен сорап, дуга кылып торалар. Бу көнне идән чыгып киткәннән алып, кайтып кергәнгә кадәрге вакыт намаздан саналыр. Ходай әҗер-савапларын насыйп итәр диләр. Ураза бәйрәме 3 көн дәвам итә. Иманлы кешеләр бу көннәрдә әрвахларны искә алып, Алла рухына дуга багышлый, каберләрен зиярат кыла, авыру якыннарының, танышларының хәлен белешә. Быел аның изге җомга көненә туры килүе дә иман көчен тагын да ныграк арттыра. Ураза гаете көнне ураза тутарга ярамый. Шулай ук бер-береңә үпкәләү, бер-береңне гафу итмәү шикелле әйберләр дә тыелган. Ураза ул чын гаилә бәйрәме. Гает көнен тәмле ризыклар ашап, дуга кылып, Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылып бәйрәм итәргә кирәк. Уңган хуҗабикәләр ураза гаете көнне дә таба исе чыгара. Тәмле-тәмле ризыклар пешерә, гаиләсен сыйлый, балаларның күңелен күрә. Бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетлеләр арасында булыйк һәм Рамазан дәресләрен киләсе уразага кадәр исебездән чыгармасак иде. Изге Рамазан айы дәвамында күп җирдә ифтар ашлары үтте. Районыбызда аның иң зурысы 16 апрель көнне Саба урта мәктәбенең спорт залында үткән район күләм 5-нче зур ифтар мәҗлесе иде. Чарага барлыгы 800-гә якын мөселман кардәшләребез килде. Алдагы хәбәр шул хакта.
Пәйгамбәребез, әгәр дә берәү Рамазан айында дин кардәшен ифтар мәҗлесенә чакырса, ул шушы кардәшенең савабын үзенә алачак. Ләкин шул ук вакытта дин кардәшенең дә савабы кимемәячәк дигән. Ни кадәр күбрәк кешене чакырсаң, шул кадәр кешенең савабын үзеңә алачаксың дигән сүз. Шундый әҗерләр, фазиләтләр бар әлеге хикмәтле айда. Biz инде 11 кеше җыелып килдек бүген ифтарга. Бу кадәрле зорлап шушындай ифтар уздырганнар өчен Аллаһның рәхмәтләре булсын. Инде оештыручыларга, монда булышкан апайларга, biz инде үзебез ерак булу сәбәпле өйдә безнең бөтенесе дә эштә, колхоз эшендә инде хәзер басу эшләре башланды бит. Шунлык белән килеп булыша да алмыйбыз дип, үзем инде ситенселеп тә киләбез инде без мондай бәйрәмнәргә. Булыша алмагач дип әйтәм, яшь кеше бит инде без булышсак бит хәерлерәк булыр иде. Менә шуңа күрә мин инде оныгымдап килдем быел бисмиллаһи дип, хәерле эшләр булсын дип Аллаһ бирсә, инде мәчетләргә йөри, намазларга баса безнең белән беррәттән. Әлхәмдүлиллаһ, име кызым. Шулай иттереп, инде уразаны качып пысып ашап бирсә дигән шунда безнең белән авыз аша инде ифтар. Шуңа күрә ифтарга дип килдек без бүген дә менә шулай иттереп. Ел сайын шушы районыбызның ифтарын көтеп алам. Шул хәтле бик зур рәхмәт әйтәсем килә оештыручыларга зурлап. Дулкыннанам, шул хәтле көтеп алам. Туткан уразаларыбыз кабуллардан булсын, я Рабби Ходаем. И Ходаем, я Рабби, җитәкчеләргә, барлык оештыручыларга бик зур рәхмәт. Күңелләр тула. Менә хәзер кадер кичләре. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Халык бик йөри. Менә шул хәтле күңелем тула. Шул хәтле көтеп алам Гөлназ җаныкаем шушы бәйрәмне. Район күләм зур ифтар 5-нче тапкыр үтә. Саба урта мәктәбендә беренче оештырылуы. Машина куяр өчен урыннар киң. Яңа мәктәптә барлык уңайлыклар булдырылган. Чараны оештыручылар 2 атнадан артык тырышып әзерләнде. Әлеге изге эшкә 60лап волонтер җәлеп ителгән. Бу егет-кызларның күпчелеге ураза тота, намаз укый. Волонтер егет буларак инде монда biz әзерәк авыррак эшләрне эшлибез инде. Теге авыррак әйбер күтәреп, әпкергә, ташырга, һәм инде кызлар да инде артта калмыйлар, алар да инде авыр эшләргә мөмкиннәр инде. Шул. Сез инде узак еллар йөрисез дә шулай волонтер булып? Мин инде башыннан бирле. Качан башладылар? Берничә 3 ел элек башладылар мисың? Шуннан башыннан бирле йөрим. Казан ифтарларында йөрдем. Инде монда йөри башладым инде шуннан. Да, тегендә дә инде. Мен бик ошый, чөнки без монда бер ният белән киләбез, барлыбыз да риза, Аллаһ ризалыгы өчен киләбез бит инде. Миңа шушындый коллективта булырга, безнең иманыбызны да көчәйтә бит инде. Мен бик ошый мондай мәҗлесләргә йөрергә. Мин шулай ук 3нче ел инде шушы зур ифтарда катнашам. Без шундагы апалар белән бер зур гаилә кебек, ел сайын барыбыз бергә тырышабыз, әзерлибез. 1000 кешегә менә авыз ачтырабыз. Мин дә шулай ук быел менә беренче тапкыр Казанның зур ифтарына барып кайттым. Һәм менә бүген Сабага килдем. Табыннар эш җиргә барлыгы 780 кешегә әзерләнгән иде. Идәнгә утыра алмаучылар өчен өстәл артында 240лап урын булдырганнар. Олы ифтарга инде мин, мәсәлән, үзем волонтер буларак беренче тапкыр гына килмим. 3-4 ел рәттән шушы көнне көтеп алам, түземсезлек белән. Үземнән килгәнчә ярдәм итәргә тырышам. Иртәдән кичкә хәтле бер атна буе әзерләнәбез. Аллага шөкер, менә шу хәтле мул табыннар әзерләп, бөтен район халкын сөендерәбез. Узган ел башка елларны инде спорт үзәгендә үтсә, быел менә бу яңа мәктәптә үзенчә бик матур, якты. Мөселманнарга ифтар мәҗлесенең кадерле вакыты вәгазь тыңлау, абыйлы сеңелле Камоловларның Коръән укуы җанны ял иттерә. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. Dini мәҗлестә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов белән Татарстан Республикасының баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев та катнашты. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Рәҗәб айы, Алла Тәгаләнең айы, Шабан айы, минем айым, Рамазан айы сезнең ай диде. Менә бу Алла Тәгалә тарафыннан безгә бүләк итеп бирелгән ай. Ни өчен? Адәм баласында нәфис та бар, акыл да бар.
bütün yaşayış nefis bilen akılın güreşi. Şu güreşte akıl üstün çıkayken biz Allah Teala karşısında ferişteden de üstün bularız. Yani Allah Teala Cebrail ferişteni yaratkaç, Cebrail ferişte şükür yüzünden 2 rekat namaz okudu, 1 rekatın 20.000 yıl, 1 rekatın 20.000 yıl. 2 yakka selam vergeç, Allah Teala'dan soradı, minden de katı şükür etüşü bulur mu degeç, Allah Teala etti, ahir zaman peygamber gelir, onun kavmi 60-70 yıl yeryüzünde bir şu hasret, ağır meşakkat içinde yaşarlar. Allah'ın şu meşakkat içinde okugan 2 rekat namazları benim için senikinden kadirlediydi. Boşqa yıllardan ayırmalı bularak bu yıl rayondaşlarımız iftarga şakırу kağızın simvolik rәвештә 100 сум акча биреп алды. Билеттан җыелган акчаларны оештыручылар шунда ук 3 мохтаҗ гаиләгә тапшырды. Беренчесе ялгызы гына 2 балык булмаган бала тәрбияләүче Шәмәрдән авылыннан Илсинә Газизова. Bir баласы 1-нче группа инвалид. Садака акчасын җирлек башлыгы Айдар Гәрәев чыгып алды. Икенчесе шулай ук Шәмәрдәндә яшәүче авыру һәр вакыт реабилитациягә мохтаҗ бала караучы Миләүшә Тугушевага 3-нче конверт сатыш урта мәктәбендә белем алучы инвалид бала Тимур Дергуновка адресланган. Тимурның әнисе вафат, әтисе махсус хәрби операциядә. Бүгенге көндә ул әбисе Альфинур Дергунова тәрбиясендә. Бу акчалар зур суммаларда булмаса да, мохтаҗларның финанс хәлен җиңеләйтүдә ярдәм итәр. Садака кешене Аллаһка якынайта торган гыйбадәтләрнең берсе. Дөньяда вакытта садака бирүчеләргә ахират дөньясында 10-нан алып 700-гә кадәр, кайбер кешеләргә аннан да күбрәк әҗер, савап бирелә диелә. Азан әйтелеп, авыз ачканнан соң мөселман кардәшләребез бердәм ахшам намазын укыдылар. Аннан соң мәҗлес табын артында учакта пешкән кайнар, тәмле плов һәм башка Аллаһ ниъмәтләреннән авыз итеп дәвам итте. Пәйгамбәребез үзе яшәгән заманда сахабәләргә Рамазан аенда ураза тотучы кешеләрне мәҗлескә җыеп авыз ачтырырга куша. Авыз ачтырган кеше ди ул, муенын җәһәннәм газабыннан коткарыр. Аллаһ Тәгалә аның белеп һәм белми кылган гөнаһларын ярлыкар. Ураза тоткан берәр кешегә авыз ачарга бер хөрмә яисә баллы су биргән, аны ризыкландырган кешегә Аллаһ Тәгалә ураза тоту савапларын бирер. Сусаганга эчерүчене гарасат майданына чакырмас дигән. Чараны оештыручыларга, волонтерларга, иганәче һәм җитәкчеләргә чиксез савабы булсын. Теманы дәвам итәбез. Быел Саба районында 1-нче тапкыр балалар өчен дә зур ифтар уздырылды. Ул 18 апрель көнне булды. Бер катлы, самими вакытларында сабый күңеленә иман орлыгы салу ата-ананың, җәмгыятьнең бурычы булып тора. Дин начарлыкка өйрәтми, андый бала иманлы, яхшы күңелле, игелекле булып үсә. Шарадан Әлфия Мөбаракова хәбәре. Быел республикада 1-нче тапкыр Саба районында укучы балалар өчен зур ифтар үткәрелде. 3-нче көн генә бу залда зурлар өчен ифтар үткән иде. Бүген бирегә укучы балалар җыелды. Рәт-рәт булып тезелеп утырган укучыларның йөзләрендә елмаю, шатлык һәм канәгатьлек. Алар күбесе изге Рамазан аеның иң гүзәл ай булуын яхшы белә һәм ни өчен бирегә килүләрендә дөрес аңлыйлар. Минем исемем Әдел. Син кайдан килдең? Мин Сабадан килдем. Синең исемең ничек? Минем исемем Габделгазиз. Сабадан килдем. Егетләр, сез мәчеткә йөрисезме? Анда нәрсәләр укыйсыз? Дуалар өйрәнәбез, намазлар укыйбыз. Безгә мәчеткә йөрергә бик ошый. Анда сезне кемнәр укыта? Без анда зур агайлар өйрәтәр, дуалар. Төрлечә булай. Дуаларны яттан беләсезме соң? Мин 20 сүрә беләм. Сез бүген менә бирегә нәрсәгә килгәнегезне беләсезме? Ифтарга, ураза ашарга. Ураза тотканга ифтарга инде. Сез ураза тоттыгызмы соң? Ничә көн тоттыгыз уразаны? Берничә көнне калып булды инде. 1-8. Шул тирә. Әниләрегез, әтиләрегез тотамы соң ураза? Обязательно. Обязательно. Бер көндә калган юк.
Укучылар алдында иңелек Алмаз хәзрәт Галимҗанов вәгазь сөйләде. Аннары микрофон Саба гимназиясе укучылары, абыйлы сеңеле София һәм Камол Камоловларга бирелде. Аларның дога укыганнарын яшьтәшләре тын да алмый тыңладылар. Юлбат урта мәктәбе укытучысы Фирая Низамиеваның да бирегә җыелган укучыларга әйтер сүзләре күп иде. Ә менә дин юлында булулары, ураза тотулары хакында укучылар үзләре дә бик теләп фикерләштеләр. Дөрес юлга үндий, яхшы эшләр кылырга, Аллаһка таянырга, аннан ярдәм сорарга. Ә менә укуда дин сиңа ярдәм итәме? Ничек уйлыйсың үзең? Бик ярдәм итә. Укуда да шушы диннең ярдәмен сизәм, дисәм була. Biz инде монда шушындай зур ифтарга бик шатланып, бик сөенеп килдек. Безнең барлыгы 19 бала алып килдек. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләх. Балаларыбыз барсы да ураза тоттылар. Менә шушы ураза башланганнан бирле бик шөкер, инде без моңа бик сөендек. Аларны укытуы да җайлы, инде безнең Аллага шөкер балаларыбыз, укучыларыбыз бик тәртипле, инсафлы. Без инде аларның шундый булулары белән горурланабыз. Инде Аллаһ Тәгалә аларга да киләчәктә бәхетләр, шулай иман байлыгы насыйп итсә иде. Менә сезнең балаларыгызны ураза тотарга кем инде? Сез әйтәсезме гаиләләрендә әллә аларга менә шушлай ураза тотарга кушалармы? Хәзер инде балалар бит бик акыллы, бәлки үзләре белә торганнардыр. Әлхәмдүлилләх, инде дин белән дигән кешегә инде хәзер көндә мөмкинлекләр шикле түгел. Безнең инде бик гөрләп эшләп килә иң беренчедән мәчетебез инде. Мәчетебез һәм инде гаиләләр бездә бик дини һәм динле. Саба районы мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов белән бергә ахшам намазы укылды. Авыз ачу булды. Аннары барлык кунаклар затлы келәм өстенә сузылган тәм-томнар белән үзенә тартып торган өстәл янына килделәр. Бергәләшеп ифтарда булу укучыларның һәммәсенә дә бик ошады. Алдагы елларда да Аллаһы Тәгаләнең зур киң рәхмәте белән динле булып, Рамазан айларында ураза тотарга насип әйләсен. Быел яз иртә килде. Районыбыз хуҗалыклары да язгы кыр эшләренә иртә кереште. Белгечләр әйтүенчә, мондый очрак районда 1975 елда күзәтелгән булган. Ул елны тырмага 11 апрельдә чыкканнар. Ә быел исә Мөхәммәд Крестьян фермер хуҗалыгы тырма эшенә 27 мартта ук тотынган. Һава шартлары хәзергә уңай тора. Инде чәчү эшләре дә кызу темплар ала бара. 14 апрель көнне игенчеләр хәерле сәгатьтә дип быелның беренче орлыкларын буразналарга салдылар. Беренчеләрдән булып бу эшне Мөхәммәдшин, Симет, Нырты, игенче туган як җәмгыятьләре башлады. Бүгенгә барлык иген кырларының 4500 гектары инде чәчелгән. Безнең иҗат төркеме бу көннәрдә игенче хуҗалыгында булып, андагы эшләр белән танышып кайтты. Игенче хуҗалыгы кырларында эш чын мәгънәсендә кайный. Биредә барлык төр эш бер юлы башкарыла. Тырма тукландыру, шуларга өстәп чәчү дә гөрли. Соңгысына 17 апрель көнне керешкәннәр. Ике чәчү комплексы бер юлы ике якта эш башкара. Без килгәндә игенчеләр бер еллык үлән симәнәсе чәчү белән мәшгуль иде. Измә ягындагы 100 гектарлы мәйданда Ленар Зарипов югары игәрлекле Кировис тракторында һәм күләмле эш башкаручы селфер чәчү агрегаты белән бурчак, арпа, солы, бодай катнашмасын чәчә. Алар Инзил Сафиуллин белән алмашка эшлиләр. Аллаһа шөкер, кичә шушы беренче басуга кирип киттек. Чәчүләр бара инде кернәп. Мен инде үзем теге 19 елдан шушы трактор белән сылфыр чәчкече кайтты инде. Шуннан 19дан бирле чәчә башладым. Чәчкеч белән трактор бик әйбәт. Яхшы, комфортный, бөтен нәрсәсе бар. Менә Алла берсә хабу кармас мистан соң инде арпа чәчәргә керәбез инде. Хәзерге вакытта без Бүкәлә динисының Калатау дигән басуында инде. Монда безнең 93 гектарлы басу. Беренче менә 17 апрельдән башлап җибәрдек чәчүне. Монда 1 еллык үлән, үзебезнең булган культураларны кушып, монда борчак, солы, арпа, бодай. Бу синаш салына торган төп культура, азык культурасы булып тора инде безнең. Люценадан кала. Монда үзебезнең җирне тырмалап кына инде. Үзебезнең турыдан-туры чәчә торган сылфыр чәчкече белән чәчү эше бар инде. Чәчү 2 смена килгән, җегетләр тырыша, ашама вакытында килә, симәнәне вакытында заправ итәбез. Эш оешкан төстә бар инде. Былтыр бит инде күзләр аеруча килде. Кем әйтмеши, ай буе яңгыр яуып торды, җирне эшкәртү бик авыр булды.
Мұны БДМ агрегаты белән генә кукуруз басуын эшкәртеп, тагын бер үзенчәлекле ягы булды. Былтыр бит кармалар күп булганлыктан, азык культуралар күп булганлыктан без 40 см кукурузны калдырып алган идек. Шуның хисабына менә басуда кукурузның күп калды инде. Шуңа БДМ агрегаты белән эшкәрттек. Күз яздан тырмаладык, и безнең шәшкеш позволяет аны шулай итеп шәшергә инде. Шуның бер плюсы бар, шулай итеп шәшәбез турыдан-туры гына. Илнар Әхмәтов егетләрне шәшүлек симәнә орлыгы белән тәэмин итеп тора. Быел аңа яңа КАМАЗ машинасы да биргәннәр. Рөстәм әфәнде исә Нива машинасы белән игенчеләргә 2 тапкыр ашарга китерә. Көне буе басуда эшләүчеләрне ашхана кызлары әзерләгән тәмле ризык белән сыйлыйм ди ул. Икенче шәшү комплексы Шикше бүлекчәсендә эшли. Биредә Хорш агрегаты таккан New Holland тракторында бер-берсен алыштырып Рамил Мирзагалләмов белән Динар Хайретдиновлар эшли. New Holland трактор белән КАМАЗ шәшәбез. Алдағы күндерде тырмадай агрегат, тырмаларны бетереп, зәп тырма бітіп, бүгін секунда шәшуге кіріштік. Шәшу 2 сменада бара, сағат 3-тен башлайбыз шәшуні, кешке қараңға хәтлішерге эшлейбіз, 2 сменада напан ипләбірге. Бүтін мүмкінліктер бар, бүтін яқтырту приборлары біләк үйерінілген, пенсионер эшлей, бүтін мүмкінлігі де бар тракторның. Симәнә орлыгын бу якка Альберт Габделхаков ташый. Егетләрнең эшенә өзеклек кертмәскә тырышам ди ул. Егетләр тырышып эшлиләр, без менә шул симәнә белән обеспечитсәк инде, үземчә кайтырып эшләргә тырышабыз инде. 2 смена эшләргә тырышалар менә. Шул 2 сменаны симәнә белән тәэмин итү инде безнең бурыч шул. Хуҗалыкның 698 гектар җире көзге культураларга туры килә. Шуңа күрә уҗымнарны тамырдан тукландыру эше дә дәвам итә биредә. Шулай ук 2 мәйданда бер юлы эш алып барыла. Көзге арыш культурасына быел махсус сиптергеч агрегат көйләп сыек ашлама кертәләр. Һәр эш көйләнгән. Ашламаны басуга 10 тонналы цистерна белән Т-150 тракторлары чыгара. Зәп җирләрендә тырмалау эше дә тулы куәтенә бара. Икенче хуҗалыгының биләмәсендә 5711 гектар сөрлек җирләре булып, шуларның инде 698 гектары көзге культураларга туры килә. Без инде быелгы елда арыш һәм арпа культуралары гына чәчтек. Көзге будайга без басымлык бирмәдек. Безгә инде төп юнәлеш кормовой культуралар куллана торган шундый культураларны булдырырга тырыштык. Яровайларга килгән вакытта безнең инде төп басым ясадык 1000 гектардан артыграк арпага, будай һәм 190 гектар тирәсе солы. Солы инде безнең бузауларына тотыла. Шуңа күрә структураны шундый төздек. Безнең инде төп кормовой культура булганлыктан 600 гектар кукуруза планлаштырыла чәчергә, 1273 гектар безнең күп еллык үләннәр бар. Шулай ук быелгы елда 472 гектар күп еллык чиста пассив чәчергә планлаштырып торабыз. Һәм шулай ук инде безнең бер еллык культуралар һәм суданка культурасы белән бергә бөтенесе 390 гектар тирәсе тәшкил итәчәк. Инде быелгы елга килгән вакытта ашламалар белән тулландырдык, кредитлар алып, 60 дв безнең бүгенге көндә ашламалар тупланылып, ягулык майлау материаллары буенча бүгенге көндә вопросларыбыз юк. Техниклар барысы төзек, техосмотрларны инде апрель башында үткәреп, техниклар әзерлек сызыгына китереп, сельхоз машиналар бөтенесе уже басуларда, кырларда эшне башлап җибәрдек. Ашламалар белән тупландыру бүгенге көндә КАС белән дәвам итә. Без инде быел яңалык буларак КАС кертү өчен 2 отделениягә Шикше һәм Изма отделенияларына элеккеге сызы 3-6 чәчкечләренә реконструкция кертеп, һәм шуңа инде тележкалы бочкалар куелып, аны автоматизация ясатып, КАСны компьютер аркылы көйләнелеп кертә торган агрегат ясап чыктык быел яңалык буларак. Һәм инде быел беренче тапкыр безнең Әйтәрдем районның беренче тапкыр әле басуларында безнең якта 2 шушы агрегат эшли. Без менә хәзер шушы агрегат янында басып торабыз. Бу үзенчәлеге шунда, бу тамырдан тукландыру, моның инде эффективность әйбәтрәк. Погодный условиялар инде булганга карамастан, сыек ашлама белән һәм тамырга тукландыру бу инде үз нәтиҗәсен бирер дип өметләнәбез. Шулай ук инде безнең бу күп еллык үләннәргә һәм көзге культура уҗымнарга кертеләчәк. Безнең инде яңадан ташылып, тутырылып, кыштан ук әзерләп куйдык аммиакны. Безнең 2 як отделениедә дә моңа бочкалар уже узган елдан әзерләп урнаштырып куйган идек. Кыру юлларын эшләп, шушыларга кыш көне аммиак һәм КАС тутырып куйдык. Аммиакларны без кертәбез инде төп кормовой культураларга, бу инде кукуруз белән 1 еллык үләннәргә дип торабыз.
Хуҗалык кырмыска оясын хәтерләтә. Ындыр табагында да, машина трактор паркында да актив хәрәкәт күзәтелә. Басуда эшләүче игенчеләребезнең туктаусыз эшчәнлеген кайгыртып, амбар мөдире Илсур абый Дәүләтшин йөк машиналарын каршы алып, симәнә төягән йөкләрен үлчәп кырга озатып тора. Безнең 280 тонна әзерләнгән кырмысмыз. Аның әле 40 не калды, 40 сетнере. Калганы чыкты инде. Иртәнге 6-да эшли башлыйбыз. 2000 сетнер арпа агулап китеп бүгенге көнгә. 1000 сетнер будай агуларга чыгарылды. Җитмәсә яңадан агулыйбыз инде. Тегермәнгә көндәлек 98 сетнер тирәсе 100 сетнер ашлык чыга. Бу терлекләргә ан тартырга. Терлекләргә фураж тарту өчен. И премикслар, жмы, кукуруз, тагынанда капсыклы премикслар бар, шулар чыга инде. Әйе, орлык саклау складында симәнә бөртекләре бүген чәчүгә әзер булып чыгу вакытын көтә. Ачык һавада аларны агулау эше бара. Егетләр, кызлар махсус киемнәрдән, маскалардан. Бүгенге көндә арпа симәнәсен агулыйлар. Менә бу агрегат шуңа киләнгән. Хуҗалык буенча бит инде чәчү симәнәсен әзерләргә безгә план куелган. Хуҗалык буенча безнең 1000 гектар арпа чәчәргә тиеш, 695 гектар будай, 193 гектар солы. 1 еллык катнашмасы безнең 640 гектар. Шушыны шутлап чыгарып, анализларын алып, Россельхозцентрдан безнең барлыгы 220 тонна арпа симәнәсе, Кызылстан чистартылып чыктындыр табагына, 150 тонна будай симәнәсе һәм 40 тонна солы симәнәсе әзерләнде. Бу анализларга карап безнең химик препаратлар сайланды инде. Арпага ул бер өлешенә аның Шансил Трио дигән препарат һәм бер өлешенә аның Шансил Трио белән Кругозор дигән инсектицид кушылып агуланачак инде. Яңадан питание биреләчәк, микрополидик дигән инде. Будай симәнәсенә килгәндә 150 тонна симәнә чыгарылды. Ул 3 компонентлы Шансил Трио препараты белән агуланачак. Солы симәнәсенә килгәндә 40 тонна симәнә әзерләнде. Аңа DVD шанс дигән препарат белән кулланылачак. Шушы эшне башкарып чыгару өчен инде хуҗалык буенча безнең 55 килограмм тәэсир итүче матдәле ашама тупланылды. Ашама Азафус 16-16. Бу көнне игенче җәмгыяте биләмәсендә якын тирә хуҗалыкларның сиптерү агрегатлары төзеклеген карауда булды. Районның баш агрономы Ринат Еңмаҗанов аларның һәр кайсының төп эшкә әзер икәнлеген белдерде. Без инде менә 15 апрельгә хәтлек бөтен хуҗалыкларда булып, протравительләрне карап чыгып, бөтен техник төзеклеген кешенең киемнәрен средствоза ачты, медосмотрларын карап, һәм аларны регулировкаларын карап чыккан инде. Һәм менә безнең бу понедельниктан инде 17-сеннән башлап опрыскивательләрне карап башланып китте. Безнең кичә инде Тимершык отделениесендә булып узган, анда безнең Симет, Туганьяк, Тимершык, Мишән отделениеләре килде. Аларны карап чыгылды. Алар шулай ук медосмотрларын, техник регулировкаларын карап чыгылды. Менә инде бүгенге көнне 18 апрель көнне безнең игенче хуҗалыгында, монда инде безнең Явылаштау отделениесе Алсабаның, Курсабаш, Алъяз һәм игенченең 2 отделениесеннән 2 прескриптилар килгән. Аларның техник состояниен карап чыктык, медосмотрларын карап, бөтенесе төзек, төзеклеген карадык. Шулай безнең тагын 2 көн әле сатыш отделениесендә карап аласы бар иртәгә һәм берсе көнгә инде Алсаба хуҗалыгын аларның агрегатлары күп булгач, аларның базада карый торган була Алсабаларның. Хуҗалыкның техника паркында тулы тәртип хөкем сөрә. Һәр эштә катнашачак тагылма агрегатлар әзерлек сызыгына китереп тезеп куелган. Техникаларны да яңартып тора җәмгыять. Узган ел гына тагын бер куәтле Макдон тракторы кайтарылган. Яңартылган хезмәт күрсәтү биналары күзне иркәли. Территорияда бөтен төр техникаларны юып, чистартып тоту өчен автомойкада эшли. Бездә инде технический оснащенный бик көчле безнең хуҗалыкның. Безнең бүгенге көндә 50-дан артык төрле маркадагы единичный тракторларыбыз бар. Аңарга тагылмалы арбаларыбыз бар. Менә шуларны ел дәврендә, аннан соң автомашиналарыбыз бар. 27-дән артык КАМАЗ гына бар безнең. Bütün техникаларыбызны төзек хәлдә һәм чиста тоту өчен без хуҗалыкта игенче хуҗалыгы оешканнан соң кирәк санап мойка булдырдык. Һәм бу мойкада без ел круглый ягып, кышында, җәендә, любой елның нинди сезон булуына карамастан, bütün техникаларны чистартып, жуып, техник хезмәт күрсәтүгә кергән вакытта чистартып жуып торабыз. Безнең төп задачаларның берсе булып, инде язгы чәчүдән соң карма әзерләү тора. Без инде бу эшкә күзлектән керешәбез. Biz инде
türlü inомаркалар комбайннарны, Jaguar комбайннарын һәм ИС комбайнын инде күзлектә үк ремонтка кертеп, дефектовать итеп әйбәтләп, ремонтлап алып чыгып, әзерлек сызына китереп куйдык. Менә безнең инде былтыр гына без алып кайткан идек. Магдун үзйөрешле ургыч комбайны, ул безгә бик зур ярдәм итте. Безнең инде 2-3 укус алган вакытта ул бик зур ярдәм итте кармак хәзерләүгә. Быел да без аңа игътибарны бик зур итеп юнәлттек. Һәм без аңа икенче инде күптән тәҗрибәле эшләгән механизатор куеп, бүгенге көндә Мансуров Илнарны инде уларны менә әзерлек сызына китереп, битереп куя. Алла билсә, язу чәчүләр бетүгә без инде карма техникасын әзерләп битереп куябыз. Биредә төзелеш эшләре дә тынып тормый. Җитәкче биналарны яңарту, булганнары янына яңаларын эшләүне максат итә. Янәшәдә генә ашлык саклау склады төзелә. 450 башка исәпләнгән терлекләр торагы тиздән файдалануга тапшырылачак. Ул яңа технологияләргә нигезләнеп эшләнә. Аның янында гына тирес саклау урынын әзерлиләр. Бетон измә ясауны да үзләрендә оештырганнар. Бүгенге көндә инде без менә икенче хуҗалыгының измә делиниясендә 70-ка 20,000 квадрат метрга исәпләнгән ашлык саклау склады төзелеше янында басып торабыз. Анда безнең бригадалар инде кыштан бирле үз хезмәтләрен куялар. Металл конструкциядан бүгенге көндә түбә ябу эшләре бара. Инде стеналарын бетон стена ясап, идәннәрен асфальтировать итеп, эшен битереп, без инде быелгы урып җыю эшләренә бу складны тапшырырга дигән өметтә торабыз. Шулай ук хәзерге вакытта безнең стена шыкырларын 5 бөтенесен сүтеп атып, анда безнең 5 яңа стена шыкыры, бу инде заманча тәрәпләргә туры килә торган итеп, бер башын капланылган яңа плитәләрдән идәннәре яңадан заливать итеп, стена шыкырлары, биек бортлы стена шыкырлары булачак, аңа керү юллары эшләнү күздә тотыла. Булары буенча инде безнең беренче кармазаготовка хәтле 2 стена шыкырын тапшыру тора. Инде яңадан көзгә силос культураларын алганчы калган стена шыкырлар, силос базларын тапшыру күздә планда тотыла инде. Яңадан бу як отделениедә безнең алып барыла ахыргы моментлары бара 450 башка исәпләнгән сыерлар торагының, аның инде күбеше калып бармый. Аны Алла бирсә запуск итәсе бар. Шулай ук яңадан быел яңа таләпләр керде. Бу тирес, отход алар урнаштыру буенча, алар буенча да безнең эшкә тотындык. Бүгенге көндә лагуналар эшләргә урыннарын яры билгеләнде. Шушы көннәрдә без лагуна төзү эшләренә дә тотынабыз. Һәм шулай ук инде бөтен территориядә дә өмәләр көндәлек җыештыру, сүтү эшләре алып барыла. Инде чабу сезонына территорияларны әзерлибез. Җәмгыятьтә барлыгы 180 хезмәткәр эшли. Барысы да үз хезмәтеннән канәгать. Хезмәт хакы вакытында бирелә. Эш шартлары көннән-көн яхшыра. Һәр кайсы махсус киемнәр белән тәэмин ителгән. Һәр елдагыча биредә эшләр дә зурдан кубып алып барыла. Бу инде аның төп продукция җитештерүдән алынган керемнең иркенлегенә бәйле. Ләкин соңгы айларда ит-сөткә бәянең сизелерлек кимүе җир кешесен борчуга сала. Безнең бүген көн кадагында торган бу зур вопрос дип әйтергә кирәк. Чөнки инде без язгы кырышларына кредитлар алып кирип киттек. Инде шушы кредитлар яңадан инде безнең лизинглар хайран гына суммаларда җыела. Инде бүгенге көндә сөт бәясенең узган ел белән чагыштырганда һәм инде ел башы белән чагыштырганда 10 сумга хәтле төшеп китүе безнең өчен бик борчу тудыра. Бүгенге көндә алга таба бу ситуацияны ничек дәвам итер, ансы буенча пока әйтеп булмый. Шулай ук менә шушы араларда гына инде безнең сыерларга ит бәяләренең төшүе дә күзәтелә. Бу инде бөтенесе дә безне бүгенге көндә борчуга сала. Безнең төп проблема, төп вопрос шушы калып бара. Сөт бәясе әйбәт булган вакытта стройканы да, техниканы да алып була, эшләрне дә гөрләтеп алып барып була, зарплатаны да вакытында биреп барып була. Безнең менә төп вопрос шушы бүгенге көндә. Хезмәт кешесе яхшыга өметләнеп, җиң сызганып эшләвен дәвам итә. Басуларда эш кайный. Игенчеләр яңа ел уңышына нигез сала. Бер эш икенчесен алыштыра. Бу елгы иртә яз барысын да ашыктыра. Моногайткалар подкармить итеп һәм токландырылып бетерелде. Тырмаланып бетте. Азимойлар инде подкармить итеп бетерелде. Менә тырмалау бара бүгенге көндә. Аларны быел сыелда тамырдан токландырылды сыелкалар белән. Һәм инде безнең зәп 31 мең гектар зәпнең 3,000-4,000 гектар җире кала. Бу 2-3 көндә эшләнеп бетәчәк. Шулай безнең чәчү башланып китте инде. Безнең инде бу сезонда шушы 30 мең гектар җирнең 17 мең, 16 мең гектар җире инде безнең яровой культуралар булып бара инде. 3,5 гектар җир бер еллык үләннәр бу кармойларга бара торган инде. Һәм 6 мең гектар җир кукуруза көтелә чәчү.
Бүгенге районның барлык иген игеләчәк майданнарының 4500 гектарында чәчү эшләре үткәрелгән. Язның бер көне ел туйдыра дип, һава торышында хәзергә игенчеләр файдасына эшли. Апрель айының истә кала торган тагын бер истәлекле вакыйгасы махсус хәрби операциягә мобилизацияләнгән берничә райондашыбызның ялга кайтуы. Алар белән безнең иҗат төркеме дә күреште. Хәрби операциядагы егетләрнең 20 көнлек каникулга кайтучылары арасында байлар сабасыннан бер туган янгучиннар да бар. Алар ярты ел инде илебезне душманнардан саклыйлар. Абыйлы энәле янгучиннар бер үк ротада хезмәт итә. 20 көн ял бик аз булса да, әти-әнине, туганнарны бер күреп, сөйләшеп алу күңелне сөендерә. Аларны саба сагынып көткән. Көн сайын бер урам йөреп кайттык. Үзебез укыган мәктәп, үзәк урам, мәчетне күреп, күзләр туймады әле диләр алар. Әтиләре Җәмил әфәнде уллары янына 6 айга 7 тапкыр барып кайтты инде. Ул гуманитар ярдәм илтә. Улларының хәлләрен белешеп кайта. Малайларым исән-сау кайткач, мин аларны тәмләп пылау белән сыйлармын дип хыялланып яши Җәмил әфәнде. Һәм менә ул көн килде. Зур казанда bütün тәмләткечләрен салып, шартын туры китереп, пылау пеште. Ул арада без егетләр белән сөйләшеп алабыз. Без кайттык отпускка, ял иттек, Аллага шөкер. Хәзер тагын шунда барабыз. Душманнарны җиңәбез, приедем с победой, Алла берсә. Барыбыз да исән-сау булабыз, Алла берсә. Әйтеләр, Аллага шөкер исән-сау. Душманнарны бетереп кайтырга язсын, Алла берсә. Biz bulurabız. Алар менә бүген юлга кузгала. Җәмилнең машинасы хәрбиләргә дигән күчтәнәчләр белән шыгрым тулы. Ул аларны адресатларына алып барып тапшыра. Бу юл инде 8нче тапкыр ушул якларга юлга кузгала ул. Бу мобилиясе тизрәк бетсә, бик шат булырбыз. Бөтен ата-аналарны көтәләр инде. Солдатлар да бик шуңа бик нитәләр инде. Аларга тапшырып көтик без аларны. Вакыт җитсә, кайтырлар бөтенесе дә. Мин аны йөрәк белән сизеп, прям әйтәтергән түгел, көтәбез бик. Егетләрнең кәефләре яхшы. Әти-әни, туганнар исән-сау булсын диләр алар. Кечкенә малайының хатыны һәм 4 яшьлек улы аны üzülеп көтәчәк. Әнә бит, әти-әти диеп, ул аның кулыннан төшми дә. Пылау белән сыйланырга утыргач та өстәл янында сүз изге ватан, җиңү шатлыгы белән өйгә кайту турында булды. Амин, шулай гына булсын. Исән-сау йөреп, җиңү белән кайтырга язсын сезгә егетләр. 21 апрель җирле үзидарә көне. Авылның төзеклеге, матурлыгы беренче чиратта аның җитәкчелегеннән тора. Авыл җирлеге башлыгының эше җиңелләрдән түгел. Багана башында ут янмаса да, урамда этләр йөрсә дә аңа хәбәр итәсең. Кыскасы, авырлык килсә, җылы сүз өмет итеп аңа чабасың. Безнең иҗат төркеме шикше авыл җирлегенең үсеше һәм яңарышы турында белешеп кайтты. Авылларда яшәүчеләрнең тормыш көнкүреш шартлары елдан-ел яхшыра бара. Шишмә суы өйгә килгән, ипие дә кибеттә генә. 286 хуҗалыклы 768 кеше яши торган Шикше авыл җирлегендә дә бу нәкъ шулай. 13 ел буе хезмәт куючы җирлек башлыгы Радик Хайретдинов һәр мәсьәләнең шишлешен табучы авыл җирлегенең чын хуҗасы. Нәрсәдә авыл үзгәрде соңгы елларда. Анда бик күп теге җимерек йортлар бар иде, теге башкасы бар иде. Халык бик каты тырышты, эшлиләр, читтән кайтып ташлыйлар йортларны. Безнең Шикше белән оңандыгы шулай инде бу. Кешеләрнең гызыр үтенечләрен тыңлау, аларны борчыган мәсьәләләрне чишү зур сабырлык, тырышлык таләп итә. Биредә дә халык мәнфәгатьләрен кайгырту иң алгы планга куела. Кешелекле, ярдәмчел, ипле, игелекле булганы өчен җирлек башлыгын авылдашлары да хөрмәт итә. Авылыбыз көннән-көн матурлана. Бу минем туган авылым инде, шуңа күрә мин авыл туган, шушында тудым, шушында үстем, шушында эшләдем. Шушы җирдән, шушы туфрактан без дигән шикелле. Бик яратам авылымны. Менә инде авыллар таркала дигәндә дә безнең авыл әле хайран аякта басып тора дип әйтик. Яңа йортлар калкып чыга. Инде
Хөкүмәт тарафыннан салып бирелгән йортлар да бар, оларда яшәүчеләр бар. Балалар да хайран. Бакчабызда да, балалар бакчасында да шактый балалар йөреп тора. Шуңа күрә авылның киләчәге юктыр дип уйламыйм. Киләчәге бар авылның. Әнә шул эш мәсьәләсе генә инде яшьләргә эш җитеп бетми авылда. Инде хәзер техникага бәйле булгач, эшчеләр дә күп кирәкми бит фирмаларда да. Шуңа менә эш булмау ягы яшьләрне бераз читкәрәк тарта торгандыр инде. Булай яшәү өчен бөтен шартларда җитәрлек. Суларыбыз килеп тора. Бер кайчан өзеклек булганы юк, Аллага шөкер. Җәй көннәрендә дә күп җирләрдә сусызлыктан интегәләр бит инде. Ул урамнар кар яу дисә, иртә белән без торганчы инде урамны чистартып, ялт итеп куйган булалар. Менә җирле үзидарә җитәкчебез Хаертдин Фарадикның хезмәте инде бу. Аны берничек тә читкә алып куеп булмый. Ул бик тырыша, һәр вакыт үзе җәяүләп карап йөри урамның бөтен җирләрен, кайдан инде кемчелекләр бар, карап йөри. Без аның эшеннән канәгать, исән-сау эшләсен. Заман таләпләренә туры килә торган төп мәктәптә 73 бала белем ала. Шикше һәм Сәрдә балалар бакчаларына 43 нәни йөри. Төзекләндерелгән дин йортларының да ишекләре һәр чак ачык. Якташлары мәчеткә ремонт ясауда ярдәм иткән Алан елга егете Рушан Файзрахмановка бик рәхмәтле. Сәүдә йортлары да берничә, иң мөһиме, 3 авыл халкы да саф чишмә суы эчә. Матур итеп ясалган чишмәләребезне күрергә, хәтта Казан кунаклары да еш килә ди җирлек башлыгы. Безнең менә шундый типта, менә уйлай турыннары белән җирлектә 10га якын чишмә эшләнде. Әлбәттә, бу инде бу моның төп хуҗалары эшләгән, алар безнең спонсорларыбыз, иганәчләребез. Иң беренче рәхмәтне шуларга әйтәсе килә. Без бер ел яшәгәннән соң үзебезнең шушы ничек яшәвебезне мин эшкә кергәч шулай башланды инде ул. Бер ел яшәгәннән соң шушындый иң беренче төзекләндерү башланды чишмәләрне, башка урыннарны кем нәрсә булдыралар, шуны безнең спонсорлар эшләргә тырыштылар. Инде бу үзегез күрәсез, бу чишмәләр заводлы чишмәләр. Моңа аз акча кермәде бу әйберләргә. Biz инде шишмәләребезне матур итеп карап тотарга тырышабыз. Аны карап тормасам, бүген иртәк гетсән карап тормасам, әлбәттә ул таштандык хәлгә килә. Кая карама, бар җирдә хуҗа кулы сизелә. Мәдәният учагы булган клубка да ремонт ясалган. Зират тирәсе яңа койма белән әйләндереп алынган. Күперләр дә төзек. Авыл халкы өчен иң кирәкле юллар мәсьәләсе дә хәл ителгән. Радик Рамазановичның тормыш көнкүреш шартларын тагында яхшыртуда ярдәм кулы сузган иганәчеләргә рәхмәте зур. Авылның халкының сораган төп әйберсе ул юллар. Юллар ул яшәеш ягынагы, юл булмаса яшәеш юк дип уйлыйм авылда. Иң беренче халык сорый юл. Менә безнең үзара салым программасы эшли башлаганнан бирле, аннан соң башка программаларга кирип, без юлларыбызны карауга кириштек. Шуннан да без акчаларны үзара салым акчасына тоттык дип, шушы юллар төзү өчен генә без башка нәрсәгә акча кулланмадык. Шуңа күрә безнең бүген секендә юлларыбыз 95%-ка эшләнеп беткән авылларда. Йөрмәслек юлларыбыз калмады. Барышында ремонтлап карап тотасы бу юлларны үстисе җиргә яңадан үстисе, яңасын булдырасы. Әлбәттә иң беренче юллар проблемасы. Безнең менә Шаллы җегете бар инде, шушы Аланьяга җегете, Кабыев Ришат дигән җегет. Ул без икебез дә бергә укыдык алар белән. Без чордашлар. Иң беренче шуны әйтеп китәм, Далишин Рәис абый безнең Сәрдә җегете. Без иң беренче шушы спонсорның башлангычында Рәис абый бергә эшләдек. Ул яңадан менә кирип чыгарбыз әле. Анда да безнең яңадан ретро машиналар музее бар. Ялайты үзәге. Ул Рәис Алан дип атала. Рәис абыйга рәхмәтлемен. Яңадан безнең менә әйтеп киттем инде мин башка кешеләрне дә. Әлфия апалар инде алар безнең авылдашлар, шулай бит. Алар безгә культура ягына ярдәм иттеләр. Башкалар башка яктан. Яңадан инде кемдән менә безнең яңадан минем классташым Инҗи бар, Сәрдәдә. Менә аның чишмәсендә карап китәрбез әле. Аларга бик зур рәхмәт. Алар Сәрдәне бүген Сәрдә халкын матур чишмәле иттеләр һәм яңа мәчет иттеләр. Җирлек башлыгы алга табада эшлисе эшләр, планнар белән янып яши. Сәрдә авылы зиратына яңа койма тотасы бар. Вышка интернет шелтәренә тоташуны җиңеләйтәчәк. Урам утларында яңарталар. Көн үзәк мәсьәләләрне хәл итү җирле үзидарә җитәкчесеннән һәм хезмәткәрләреннән зур тормыш тәҗрибәсе, тырышлык һәм җаваплылык сорый.
Шушы бәйрәм белән котлыйм бөтен җирле үзидарә башлыкларын һәм җирле үзидарәдә эшләүче барлык хезмәткәрләрне исән-сау эшләсеннәр. Авыл халкының тормыш көнкүрешен яхшыртуда аларга уңышлар һәм сүз уңаеннан бүгенге Уразага итеп бәйрәм белән барлык мөселман кардәшләребезне чын күңелдән котлыйм. Аллаһ Тәгалә барыбызга да сәламәтлек бирсен, күңел тынычлыгы бирсен, дөньялар тыныч булсын. Барлык дин кардәшләребезне шушы матур бәйрәм белән котлыйсым килә. Аларга исәнлек, саулык, сәламәтлек телисем килә. Яңадан безнең шушы көнне безнең үзидарә хезмәтчәннәренең бәйрәме. Мин барлык үземнең коллегаларымны районда эшләүче шушы үзебезнең төп профессиональ бәйрәм белән чын күңелдән котлыйсым килә. Һәр вакыт алга карап матур итеп яшик. Барыбыз да инде без барыбыз да халык белән эшлибез. Һәрберегезгә инде саулык, сәламәтлек телим, исәнлек, саулык. Безгә алга карап матур иттереп, авыртмыйча яшәргә язсын. Радик Хайретдинов кебек авылны яраткан, аны үстерергә һәм яшәртергә тырышкан фидакар җанлы кешеләр булганда, киләчәгебез әле өметле. Саба дулкыннары телерадио компаниясы барлык җирле үзидарә органнары хезмәткәрләре, ветераннарын, депутатларны һөнәри бәйрәмнәре белән котлый. Тагын да югары һөнәри осталык, тәвәккәллек, бетмәс оештыру сәләте, яңа фантазияләр телибез сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Ураза гаете мәбәрәк булсын. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ял көннәрегез күңелле, үзегез теләгәнчә үтсен. Исән-имин булыгыз.